Аны Ульяновскида тырышлыгы һәм уңганлыгы өчен генә түгел, эчке дөньясының бай һәм киң булганы өчен дә алтын кеше дип йөртәләр. Шундый кеше дәрәҗәсенә ирешкәнче, аңа кем әйтмешли, күп тоз ашарга, шактый хезмәт куярга туры килә. Татарстанның Сарман районы Каташ-Каран авылының күп балалы гаиләсендә туып үскән Җәүдәт, моннан 38 ел элек Казан төзүче инженерлар институтын тәмамлагач, Ульяновск автодоры берләшмәсенә эшкә җибәрелә. 1975 елда килгәндә монда эшкә Ульяновск автодорга бу здание бар инде. Менә бу кайыннар как раз әле бер шул җылны утырткан 75 елына. Да яз көне, ә мин көз көне килдем эшкә. Вот бу кайыннар бәләкәй генә, алар метр ярым. Менә хәзер ничек үстеләр 38 ел инде. Олы агачлар. Бу юк агачлары тоже шул җылны утыртылган иде. Россиядә әлегелектән шахтада күмер чыгару һәм урман кисү белән бергә юллар салуда иң авыр хезмәтләрдән саналган. Еллар дәвамында салкын кышка, яңгырлы көзгә һәм эссе җәйгә карамыйчан, вакыт белән исәпләшмичән, алар һәр чак эштә. Җәүдәт абый эшли торган юл төзү идарәсе Ульяновск өлкәсенең авыл районнарындагы 4500 км озынлыктагы автомобиль юлларына хезмәт күрсәтә. Институт бетереп Ульяновскка килгәннән бирле 38 ел эчендә Җәүдәт абый Ульяновск өлкәсенең һәрбер авылларындагы юлларның һәм күперләрнең нинди хәлдә булуын белүче сирәк җитәкчеләрнең берсе. Аның нык итеп күрешүеннән, сөйләшүеннән күренеп тора. Бу әйткән сүзендә торучы, суккан җирдән үзәргә яратучы кеше. Җәүдәт абыйның эш бүлмәсенә кергән һәр кеше дә диварларга беркетелгән киштәләрдәге ташларга һәм самаварларга игътибар итми калмыйдыр. Бу аның күп еллар буена җыелган әйберләренең бер өлеше генә. Мин бәләкәй чагымнан ташларны, ботакларны җыйдым. Менә мондагы бу ташларның монда җыелган ташлар минем кабинетта инде. Моның бер может быть 100дән бер генәдер. Минем ул ящикларда аларны сортировать кирәк. Мәсәлән, бу таш нидән Байталдан кайткан менә бу таш. Мысы, например, бу Камчатка вулкан лавасы, Камчаткадан кайткан. Хәзер менә мысы бу таш нидән Кипрдан, мин Кипрда жол иткәндә кайткан идем. Менә бу таш инде безнең Сарман районының Каташ-Каран авылындагы таш. Бу ташлардан безнең авылда бүтән амбарларны, өйләрне, кыймаларны шушы ташлан ясатылган булаганнар безнең бабайлар, борынгы бабайлар кисеп шушыны. Тормышта гына түгел, ташларда, тимердә һәм агачларда да моторлыкны күрә белүче бу кеше чын мәгънәсендә яшәешнең һәр мизгеленнән ям табып яшый. Аның өчен һәр нәрсәдә кызыклы. Ул һәр әйберне дә җанлы итеп тоя. Уларга ничәдер миллиард юллар. Әмма бу нарат агачы, Мосокозаводский район нидән, Ульяновск областында инде. Ташка әйләнгән нарат агачы, таш була инде. Бик күп самаварлар арасында Җәүдәт абыйның күңеленә иң якын булган да бар. Гомер-гомергә татарның табын түрендә торган әлеге самавар моннан 150 ел Мәскәүдә эшләнгән. Бу Тула самавары түгел, бу Мәскәүдә ясаган Линченков заводында ясалган самавар. Шуның өчен бу самавар инде обычно бит әйтәләр, Тулада чыккан самавар, Бу Тулада түгел, именно Мәскәүдә чыккан самавар. И самаварлар арасында минем үземнең коллекциядә еще бер самавар көмештән ясаган, вообще көмеш самавар. Тормыш иптәше Галия ханым әйтүенчә, Җәүдәт абыйның кызыклы шөгыле белән бергә аның яраткан татар халыгачлары да бар. Шуңа күрә аларның табын түрендә һәр көн саен диярлек камыр ризыклары була. Шул татар ашларны бик яратам. Шуңа инде тырышып пешерәм хәзер. Хәзер пенсиядә инде вакытым бар. Хәзер суббота-воскресенье обязательно пешереп торам. Без бу yerдә булган көнне аларның балалары гаиләләре белән бергә ялда иделәр. Менә шулай ял көннәрендә түгәрәк стел артында бала аныклар белән җыелып утыру Әхмәт Шинар гаиләсендә матур бер традициягә әйләнеп бара. Хәзер инде минем бик желанием бар. Балаларны, дукларны өйрәтергә, сөйләшергә татарча. Вот, алар килгәчтән без сөйләшәбез алар белән, өйрәтәм. Менә детские книжкалар алдым. Шуларны инде укыйбыз. Җәүдәт абый коллекциясендәге 46 самаварның 40-ка якыны дачасында саклана. Менә буларын исә үзе әйтмешли, әле яңа гына стелгә куярлык иткән. Ял вакытларында ул аларны чистарта, җитешмәгән кисәкләрен үзе ясап та куя. Һәр самаварны реставрировать итәргә вакыт кирәк. Мин аны кешегә ялганып дөрмим, үзем бу станокларда белән үзем ушыкларны үзем ташып итәм, шуларны бузылган иләрне агач әйберләрне. Хәмзә абый белән Вәҗидә апаның эшчән гаиләсендә туып үскән һәр бала да бүген тормышта нык басып торучы һәм үз урыннарын тапкан ир-егетләр һәм затлы ханымнар булып, үзләре дә бала аныклар тәрбияли. Алма агачыннан ерак төшми дигән әйтем нәкъ Әхмәт Шинар хакында әйтелгән бугай. Рамис Сафин, Ульяновск, татарлар.